Hayırlı kеш. 2022 елның 4 ноябрендә яңа сезонда татар театр сәхнәсенең төп премьерасы булырлык «Булганчык еллар» мөхаҗирләр спектакле дөнья күрде. Мәхмүд Галәү әсәрләренә нигезләнеп куелган әлеге спектакльдә 19-20 гасыр шигендәге татар дөньясы яшәеше күрсәтелсә дә, вакыйгалар бүгенге көнгә аваздаш булулары белән шаккаттыра. Мәхмүд Галәү әсәрләрендә чагылыш тапкан 1877 елгы ачлык, 1897 елгы җанисәп һәм бер төркем татарларның Төркиягә күченеп китүе спектакльнең нигезе, төп темасы бәхет эзләү. Камал театрының премьерасы тудырган хисләр һәм Мәхмүд Галәү әсәрләренең хәзерге яңгырашы турында студиябыз кунаклары белән фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Мәхмүд Галәү безгә шундый киртәләр һәм шиксез урау юллар белән килеп ирешкән булганчык еллар һәм мөхаҗирләр исемле роман-дилогия авторы буларак таныш, әмма күпләр аның шагыйрь, тәрҗемәче, драматург Габдулла Тукайның якын дусларының берсе икәнен белми. Ни өчен безгә әлеге исем таныш түгел? Флора апа, сездән башлыйк әле, сез Мәхмүд Галәүнең иҗат юлын өйрәнгән кеше. Мәхмүд Галәү исеме бөтенләй юк билгеле түгел дип әйтеп булмый. Әмма ул күләгәдә. Аның әсәрләрен инде шактый укучы танышып өлгерде аның әсәрләре белән, шулай да. Берничә сүз аның язмышы турында минем әйтәсем килә. Ул 2 гасырның да тарихын үз башыннан кичергән, үз йөрәгеннән үткәргән язучы. 1886 елны туып, Qozan şəhərinə kilib, ondan sonra Asırxın şəhərinə borub, yeşəb, işləb, ondan sonra Orenburg'a kilib, ondan Ufağa kilib, ondan Qozanğa qoytıb. Həm Məskəvdə ömrü şiklənən yazışı ol. Bu, rəxət turmuş түгел, həm faciə bilən tamamlanan turmuş. Lakin ул бәхетсез дә түгел. Onun әле фажиғасы 38 елгы фажиға, тарихи фажиға белән бәйле булуында гына да түгел. Onun төп фажиғасы иҗаты белән бәйле. Мәхмүд Галәү әсәрләрен татар телендә яза. Әмма әсәрләр татар телендә авторның үз телендә дөнья күрә алмый, чөнки бу тарихи фажиға белән бәйле. Язучылар союзы дип сөйләргә яратамыйм, хәзер берлеге дип тә әйтәбез. Ул бу оешмага кадәр әле МАП-ТАП дигән оешмалар булган. Русча әйтәм инде, Московская ассоциация пролетарских писателей һәм Татарская ассоциация пролетарских писателей. Менә шушы 2 койчык арасына эләгә Мәхмүд Галәүнең әсәрләре. Оны Мәскәүдә басмыйлар. Син татарча язгансың, син Казанга бар, әсәрләреңне Казанда бассыннар диләр. Ул Казанга кайта, син безнең оешмада түгел, син Мәскәү оешмасының да торасың, сине әсәрләрен Мәскәүдә басылырга тиеш. Менә шуннан башлана фажиға. Демәк, язучыны аның үзен генә түгел әсәрләрен дә кадерсезләп Мәскәү белән Казан арасында йөри. Ләкин ахыр чиктә ул Мәскәүдә басылып чыга бит инде әсәрләре. Һәм ул шул юлын таба, бер юлын таба тырышлыгы белән тәрҗемә итеп рус телендә әсәрләр Мәскәүдә басылып чыгалар тәрҗемә белән. Беренче китабының тәрҗемәчесе белән ул тәрҗемәсе белән риза булмыйча, икенче китабын үзе тәрҗемә итә. Әмма шушы бәхетсезлекнең бәхетле яклары да бар. Әсәрләр бик әйбәт еллар үткәч,
bir zaman eserlerinin kireklігін tuyup, bik eybet авторлар қолына ілігіп, Yahya Хalitов hem Raис Даутов tercümelerinde basılıp çığa. Спектакльнең премьерасы чыккан көн 4 ноябрь, ул нәкъ менә шул Мәхмүд Галәүнең вафат булган көненә дә туры килә, 85 ел элек. Өлфәт әфәнде, бу роман белән, аның тәрҗемәсе белән, аның басылып чыгуы белән бәйле булырга мөмкинме менә шушы репрессиягә эләгүе һәм юк ителүе? Кызганыч ки, чынлап та Мәхмүд Галәү нәкъ менә 20 еллар ахыры 30 елларда дәвам иткән милли зиялыларны юк итү ағымына, ташқанына эләгеп, 38 елны халак ителгән шәхесләребезнең берсе. Менә ул 20 елларда ук әдәбиятка килә. Һәм аның Пугаш явы, аннан соң Салам Турханнар, Курчак туе кебек әсәрләре инде шактый билгеле була. Бигрәк тә менә бу канлы тамгалар дип аталган әлеге 4 кисәктән торган әсәре кызганыч ки, татар зиялылар тарафыннан кабул ителми. Күрәсең, аның буенча эш башлауга, һәм аны шушы контрреволюцион оешмада катнашуда гаепләүдә, милләтче буларак гаепләүдә, аның әсәрләренә булган әлеге тәнкыйть сүзе күрәсең этәргеч нокта булган. Һәм без тарихтан беләбез, бик күп әдипләребез нәкъ менә башта иҗатлары тәнкыйть ителә, кире кагыла, кайберләре язучылар берлегеннән чыгарыла, шуннан соң инде алар өстеннән эш башлана. Кызганыч күрәсең, Мәхмүд Галәүнең дә әлеге фаҗигале язмышы әнә шушы юл белән барган дип әйтә алабыз. Бүген безнең әңгәмәгә шулай ук спектакльнең режиссеры Фәрит Бекчентаев та кушылачак. Ул үз фикерләрен видео язмакча җиткерер. Беренчесенә тукталыйк, аннары дәвам итәрбез. Вакыт үтте, шактый вакыйгалар булды безнең илдә. Бу әсәрнең асылына, аның фикерләренә, аның эчтәлегенә, аның җитдилегенә ирешер өчен күрәсең барыбер яшь тә кирәктер. Менә хәзер миңа 60 тулды. Мин кайдар уйладым, минемчә мин хәзер әзер. Әзер дигәннән инде премьерага әйләнеп кайтсак, хәзерге көндә Равит әфәнде, ничегрәк хис кичерешләрегез Мәхмүд Галәүнең әсәре менә шушы спектакльдә, шушы премьерада чагылды, аның фикерләре барып җитте дип әйтә аласызмы? 4 сәгать барган тамаша. Әлбәттә. Бик зур эш башкарылган. Һәм сәхнәләштерү авторлары тарафыннан, һәм режиссер тарафыннан, һәм рәссам тарафыннан, һәм башка музыкантлар тарафыннан, артистлар тарафыннан полотнолы зур эш башкарылган. Татар дәүләт академия театрының йөзенә кызыллык китерми торган зур әсәр барлыкка килгән. Һәм аның техника сагынада. Аннан соң аның теге вак детальләре, теге астарлы сүзләре, төрттөрүләре бүгенге көнгә туры килә. Бәхет эзләп чыгып киткән кешеләр бәхетсез булалар. Менә бүгенге көн ул. Бүгенге көндә дә чыгып китүчеләр бар. Байтак кына башка халыклардан да име. Алар чит илдә бай булсалар да бәхет таба алмыйлар, әйтик, кире кайталар. Бunda бер тиен акчасыз чыгып киткән татар халкының, бу татар халкының язмышы. Бу монда катнашучыларның гына түгел, бу татар милләтенең кара язмышы турында сүз бара, бер өлеше турында гына сүз бара. Аннан соң искә алып үтәргә кирәк, Хуҗа Насретдин дигән спектакль куелды Фәрит тарафыннан, Бекчентаев тарафыннан. Анда да бик кызык кына ачышлар булды. Сәхнәви ачышлар, рәссамның ачышлары, режиссерның ачышлары, символика, яки анда теге өстән һавалар, фил төшә, халыкның сыртына. Ул теге ничек дип әйтим, шитләтеп әйтүләр. Монда да менә алар икесе бер күләмдәге полотнолы әсәрләр. Рабит абый, менә бүгенге көн дигәннән ничек кенә сәер тоелмасын, әмма киемгә игътибарны юнәлтәсе килә, чөнки киемнәрдән ничектер заманча абстракт дип әйтимме, инде шундыйрак булып тоелды. Чыннан да бүгенге көн белән аваздаш булу өчен шундый киемнәр сайланды микән, Гөлшат ханым? Әллә бу инде шырга бәйләнмичә, гомумән күрсәтү өчен булдымы? Ну, бу стилизация
һәм художник Марина Марьянич. Алар менә беләм этнографлар китапларын карап, анда татар костюмнарын, киемнәрен инде менә татар авыл халык киемнәрен карап, менә шундый стилизация ясадылар, чөнки барыбер дә аның бүгенге көнгә, бүгенге кешегә ниндидер сораулар, ниндидер җаваплар дип булырга тиеш инде ул. Бу бит этнографик спектакль түгел, ул барыбер. Аннары тагын шуннан да менә Рабит абыйга өстәп шуны гына әйтәсе килә, бик күләмле спектакль булды. Хәтта Камал театры сәхнәсендә бөтен труппа катнашты дияргә була. Бу шулай, бу шуннан да шулай. Менә программадан санап алсак, анда балалар белән бергә 51 кеше чыга. Анда күбесе менә яшь артистлар күбесе менә бию сәхнәләрендә тегеме. Анда студентлар, театраль училищеның студентлары, икенче курс Фәрит Рафкатовичның студентлары. Менә шулай. Булай инде, булай алганда гомумән спектакль эшләнгәндә, спектакль чыкканда анда бөтен коллектив катнаша. Бию, хатын-кыз образы, гомумән спектакль турында сөйләшүебезне без рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Hayırlı kеш. Таяныр нуктасы студиясында біз Камал театрының төп премьерасы турында, быелгы төп премьера дип әйтсәк тә була. Мәхмүд Галәү әсәре буенча куелган Булганчык еллар һәм Мөхаҗирләр спектакле турында һәм гомумән Мәхмүд Галәүнең иҗат юлы турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Искәндәр әфәнде, Мәхмүд Галәү бу әле шушы әсәрне язгач реалистик, тарихи роман жанрына нигез салучы буларак та таныла, бүгенге көндә шулай билгеле. Әсәрнең үзендә һәм спектакльдә тарихка туры килгән өлешләрне күрдегезме, әллә инде бераз бизәп, күпертеп күрсәтелгән вакыйгалармы монда? Менә яшәеш, авыл яшәеше, кешеләрнең мөнәсәбәте үзара чыннан да шундыйрак булганмы ул атмосфера, рух дип әйтик инде. Альберт, монда шушы тапшыруга килгәндә мин бик нык уйланып килдем. Чөнки әйтәс сүзем күп. Барсында сыйдырып булырмы? 3 сәгать 40 минутлык спектакль турында 2-3 минутка сөйләп булырмы? Менә монда мин 2 яссылыкта үз фикерләремне җиткерәсем килә. Беренчесе ул гомумән театр. Бу бит тамаша. Театр шул хәтле гаҗәеп шартлы сәнгать юнәлеше. Һәм менә мин инде тәҗрибәле тамашачы буларак, мин үземне 65нче елдан бирле хәтерлим театрда име. 7 яшьлек малай булганда мин театрга йөри башладым. Мин буыннар алмашынуын күреп, нинди спектакльләр булганын бик яхшы хәтерлим. Ул вакыттагы театрның атмосферасын хәтерлим. Театр үсә, театр үзгәрә, халык үзгәрә, замана үзгәрә, дөнья үзгәрә һәм театр да үзгәрә тиеш. Һәм мин шуңа күрә менә бу спектакльне кабул иттем, бик яратып карадым дип әйтә алам. Хозурланып, гаҗәпләнеп, ынтылып карап утырдым, тамашачы буларак. Тамашачы буларак. Тарихчы буларак, әлбәттә монда тарихи нигез шактый кызыклы һәм бик фаҗигале вакыйгаларны тасвирлый. Чөнки бер яктан караганда, менә уйлап карагыз әле. Ул 90нчы елларда 20 башында күчеп китү күренешләре шактый күп булган. 1891 елда бик зур ачлык була безнең төбәктә. Бигрәк тә Татарстанның, хәзерге Татарстанның көньяк көнчыгыш районнарында. Һәм шул төбәкләрдән бик күп кеше 1891 ел ачлыгыннан шундый нәтиҗәсендә 1892 елда Төркия солтанына җибәрелә бер илчелек, 3 кешелек. Менә тарихи билгесез. Бу авылдан чыгып киткән илчелек булар. Шушы авылдан түгел, ул, шушы төбәктән. 3 кеше җибәрелә. Алар махсус китәләр Төркиягә, Госманлы империясына, әйме? Һәм аларны да кабул итәләр. Аларга вәгъдә бирәләр, кабул итәбез дип. Бу теге бөтенләй урынсыз кузгалу түгел, әйме? Һәм 1893 елда 10 меңгә якын кеше күчеп китә. 10 меңгә якын кеше. Алар башта Мәскәүгә мөрәҗәгать итәләр, тышкы эшләр министрлыгынан паспортлар алалар. Аларга рөхсәт ителә бөтенесендә дә. Теләсә нәрсә аларга, акчалар да аларга, кыйммәтле әйберләр дә аларга. Бернинди шикләнүләр булмый, алар китәләр, бер өлеше китә аларның. Кырым аша, Севастополь, Одесса аша, бер өлеше теге яктан әйме. Бер өлеше китә Батуми, кырдан китә. Алар Истанбулда очрашалар. Һәм аларга җир билгеләнеп бирелә менә шу арасында, Коnya шәһәре арасында, Иске шәһәр арасында, Төркиянең үзәгендә.
Бу демәк тарихи вакыйга. Менә уйлап карагыз, бу кешеләрнең китүе. Ул бит бер яктан караганда, теге алар бит теләп китмиләр үз туган якларын ташлап. Алар бит инде ниндидер нужа кичерәләр. Шундый гаҗәп авырлыклар кичереп китәргә мәҗбүр булалар бит алар. Бу бит инде фаҗига халык. Шул ук вакытта батырлык. Теге үзеңә билгеле булган таныш төбәкне ташлап китеп, әллә кая китәсең. Анда син нәрсә көткәнен белмисең. Бу бит батырлык уйлап карасаң бер яктан. Менә шушы ике як монда минемчә бик яхшы күренә бу спектакльдә. Ләкин әлбәттә монда теге бәлки тарихны бөтенләй юк, теге нишкәлекләр белмәгән кешеләр бөтен нәрсәне аңлап та бетермиләрдер, бетермәгәннәрдер. Бәлки теге өстән әйтелгәндер. Бу әлбәттә кыска спектакль, кыска дип әйтәм инде шартлар ушта. Бу спектакль бөтен нәрсәне, бөтен нишкәлекләрне китереп булмый. Ләкин фаҗигале менә атмосфера ул сизелә бу спектакльдә. Шумланып утырасың кай вакыт, уйланып утырасың кай вакыт, борчылып утырасың кай вакыт, ихтыярсыз күз яшьләре чыга кай вакыт, уйланып утырасың. Менә димәк спектакль күңелгә керә, ул уйландыра. Менә бу спектакльне карагач, мин аның майда да бер өлешен карадым, Фәрит Бикшантаевның юбилеенда. Аерма бар, күрәм мин Фәритнең кайбер нәрсәләрне кыскартырга мәҗбүр булуында, материал күп. 600 битлек роман-дилогияны 4 сәгатькә сыйдырырга кирәк иде. Искәндәр абый, сезне әз генә бүлдерәбез. Менә китү дигәннән Фәрит Бикшантаев шулай ук Төркиягә киткән мөхаҗирләр белән аның оныклары белән күрешеп, сөйләшеп берникадәр өйрәнгән бу материалны кабат Фәрит Бикшантаевның үзенә сүз бирик, аннары дәвам итәрбез. Шамил Зинорович белән сөйләшеп, мин экспедициягә киттем Төркиягә. Шул мөхаҗирләр 19 гасыр ахырында күчеп киткән Төркиядәге авылларга үзем барып килдем, видеокамера белән бардым, таныштым. Андагы мөхаҗирләрнең аныклары белән мине каршы алдылар. Иске шәһәрдә шуннан соң алып киттеләр. Шул Кырыйык дип атала торган бер авыл. Ул инде тере авыл дип әйтеп булмый аны. Шулай да анда сакланган мәчет сакланган, беренче мәчет. Мөхаҗирләр анда килеп төшүгә үк бер башта күрәсең мәчет салдырганнар. Шуннан соң бер-ике йорт сакланып калган. Бу һәр хәлдә ниндидер бик авыр һәм ниндидер авыр тойгы калдырды ул. Радиф, менә белгәнемчә, сез үзегез дә мөхаҗирләр төпләнгән җирләргә сәяхәт кылдыгыз. Сез нинди хис кичерешләр белән кайттыгыз? Мен Фәрит абый бераз моңсу картина төзеде инде. Аны әйтергә кирәк, менә бит пандемия булды, 2 ел, һәм шул вакытта кешеләр кавылга кайта башладылар. Чөнки Кырыйык ул 70 чакрым иске шәһәрдән. Анда 1 сәгать барга кирәк инде әйткәндә. Иң кызган нәрсә анда торганда, алар бит инде Леногорск, Әлмәтләрдән киткәндә, син карыйсың да чынлап та Әлмәттә кебек, теге Әлмәт районында кебек кисәсен, еракта ул теге таулар күренә, анда шундый һавасы, далалар, мен әйтәм, алар бер кайда күчмәгән кебек бераз. Теге без пейзаж үзгәрмәгән дип әйтәбез. Чөнки теге без хәзер кайда күчәбез, башка шәһәрдә, башка тел бит инде, аны әйтергә кирәк, алар башта күчәләр, Бурсага, Истанбулга, Иске шәһәргә әйтәләр, юк, монда без кала алмыйбыз, монда шәһәрләшәбез, без монда төрекләшәбез дип. Әйдәгез авылны табыйк дип. Шуңа күрә авылга булгач инде шул 50 елларга кадәр яшәгәндә, анда чынлап та теле сакланган аларның. Аннары мәсәлән теге шул ул авылда 70 елларга кадәр аңлаумча ут табылмаган. Алар инде теге яшьләр түзмәгән инде, бергә без китәбез дип киткәннәр шул эшләргә, шул вакыттан төрекләшә башлаганнар. Ягъни теге аларның тел саклануы шул авыл белән бәйле. Иң кызыгы терек илендә булса да, авыл саклый икән телне. Һәм менә хәзер вакытта мин анда бер 3 тапкыр булдым, мин анда бардым. Алар теге менә спектакль белән шуны рифма инде анда дуга, яңгыр еласы булган, яңгыр дугасы, яңгыр яумадан да берничә ай. Мин берничә җыр җырлагач яңгыр башлады. Аннары мин бардым теге Сабан туйларына. Бик кызык вакыйга ул теге чит илдәге Сабан туй безнең Сабан туйга бер дә охшамаган. Ул шикелле чынлап куандыргыч вакыйга, чынлап та кеше очраша бер-берсе белән күптән күрмәгән. Һәм менә хәзер күрәм янда кеше яңа йортлар төзи анда. Анда йортлар бит ул саманнан ясалган. Менә тарихы ничегрәк менә ничек килеп төпләнгәннәр. Анда кеше төпләнә, бөтен мин белгән төрек татарлары инде теге иске шәһәрдә алар шул авылдан. Алар һәрберсе шул авылның тарихын сөйлиләр.
Әйтәбез моннан килгән иде, менә шундый хәлләр безнең булган, ничек без сүзләдек һәм дә ничек без мәчетне төзедек дип. Чынлап та, алар өчен менә без Казан татарлары, без алар өчен төрек татарлары. Шуңларга кирәк, әйме? Анда тарих дигәннән бер фактны әйтеп узарга кирәк. Күченүнең тагын бер дулкыны 1897 елдагы җанисәп белән халык санын алу белән бәйле. 98 дулкыны. Һәм китә башлар 98дә сүз таралган була ул вакытта. Менә хәзер мөселманнарны исәпләп алалар да, аларны христиан диненә күчерәчәкләр, шукындырачаклар дигән сүзгә ияреп алар чыгып китәләр. Мин шуны аңладым, менә без кайвакыт аңламыйбыз, ул кеше китә икән диненә. Динен саклар өчен, әйме? Хәзер вакытта кеше ничек китсә инде менә. Хәзерге вакытта мөхаҗирләр барлыкка килде бит. Без күбрәк ортодокслар, яисә ваххабитлар хәтта дип атыйбыз инде кеше. Мин чөнки Төркиядә очраттым шундый хәзерге мөхаҗирләрне. Алар инде башка кешеләр, әйме, минем өчен дип куркып торасыңларга чөнки. Теге вакытта кешеләр яшь кешеләр бит алар чынлап әйткәндә. Теге бөтен эшләрне ташлап, әйме, балаларын калдырып, миңа дөреслеккә менә бу спектакльдә менә бу бер җитмәде ничектер. Теге чын мөхаҗирләрне күреп, уныкларын күреп, мин нидер зур вакыйга дип күрә идем аным, ләкин ничектер миңа менә теге тыныч татар авылы, беренче ике пәрдә булган тыныч авыл күбрәк ошады, чынлап әйткәндә. Соңгы пәрдәгә караганда, минемчә, кеше әйтә 4 сәгать, минемчә бу спектакльне бер 7 сәгать карарга кирәктер. Бәлки шул вакытта сыердыр ул. Әйме, бездә хәзер ашыгырга нидер теге кирәкми, шартлары шундый, без хәтлем 7 сәгать карарга тиеш. Өстәмә бер кичкенә генә сорау. Гадәттә менә андый күченеп китүләр булган вакытта, бигрәк тә менә староверлар турында сөйләшәбез икән. Алар кайчандыр урманга кирип киткәннәр, Себер якларына әйтик, һәм алар шул вакыттагы сөйләмнәрен, бөтен гадәтләрен саклап калган булалар. Менә мондый күренешләр очрамадымы сезгә андый еласы сөйләмә бәлкем? Бер апаны очраттым янда, аңа 86 яшьме, инде димәк икенче буын. Туган ул монда, ләкин бабалары күчкән иде, һәм кызык, баш аның балалары сөйләшән акцент белән теге. Аилә, шаян, авыл сөйләшә безнеңчә кебек. Ләкин мәсәлән, ул кир машинасын макина дип атый. Чөнки ул туганда бездә кир машина булмаган бит инде. Һәм шундый сәер бул. Теге син күрәсең, татар ул бер кеше, без беребездә бер шундый бер милләт, ләкин бу шундый төрле. Вот шуңа игътибар иттем мин. Ул авылда заманында һәм шуңа игътибар иттем. Җырларны күп беләләр. Моннан киткәннәре белән шунда туган җырларны әйме. Мин аларны яздырып, текстларын яздырып алып кайттым. Кассетамны кемгә бирдем, ул югалды шунда бит. Шаккат кышанда. Бер җырларны. Аннан соң туган тел дигән безне җырлыйбыз бит туган телне, әйме. Булар башка сүз белән җырлыйлар шук музыканы. Без сугышка киткән чакта азан әйтеп калыгыз ди. Менә мин сорадым, әйтәм, кайчан җырлыйсыз? Менә без монда 1890 елны урнашкан авылында, 80дәме, 90дәме, әйме? Шуннан бирле җырлыйбыз ди. Әле Тукай ул вакытта тумаган. Буыннан буынга тапшырыла бара дигән. Буыннан буынга тапшырыла бара дигән. Көй булган. Бу сүзләре төрле булган. Төрле булган сүзләре. Көй булган. Казан ерак, Казан каласы ерак. Игътибар итегез, безнең сүз әңгәмә нәкъ менә әлеге әсәрдәге мөхаҗирлек күренешенәрәк күчеп киттек барды. Шул вакытта беләсезме, бер кичкенә генә мәсьәләгә тагын игътибарыгызны җәлеп итәсем килә. Бит Мәхмүд Галәүнең әлеге ике романын нәкъ менә спектакль итеп сәхнәләштерү өчен аның инсценировкасын язган Илтүзәр Мөхәммәдгалиев белән һәм аңа ярдәм иткән Илгиз Зәйниевләргә мин зур рәхмәт әйтергә тиешбез дип саныйм мин. Чөнки әлеге әсәр инде чынлап та 20 еллар чамасы элек язылып, яңа татар пьесасы конкурсларында да катнашкан әсәр. Һәм менә Фәрит Бикчәнтәй үзе дә әйтте, ул моңа озак килә. Һәм без аны текст буларак инде укып белә идек. Һәм игътибар итегез, менә әсәрдә бит тарихи роман буларак, бердән инде Мәхмүд Галәү билгеле үзенә кадәрге остазларының эшен дәвам иткән. Хәтта Галимҗан Ибраһимов. Монда текстка тирәнгә кереп киткәнче, без яңалыклар чыгарылышына бүленеп алыйк, аннан соң дәвам итәрбез. Эфирда Тояну нуктасы тапшыру біз дәвам итәбез. Рекламага кадәр без инде берникадәр сөйләшә башлаган идек сценировка турында. Билгеле биредә безнең элитар
тамашачы җыелган, элитар аудитория җыелган, һәм сез барыгыз да инде Мәхмүд Галәүнең «Булганчык еллар», «Мөхаҗирләр» роман-диалогиясын укыганыгыз бардыр. Менә китап биргән тәэсирләрне, Өлфәт абый, сез спектакль аша ала алдыгызмы? Ул сезгә килеп җиттеме? Кайсы вакыйгаларга, мәсәлән, игътибар күбрәк бирелгән, ә кайсылары төшеп калган? Менә күп кенә кайтавазларны да җиткерим сезгә. Күп кенә тамашачылар мәхәббәт линиясе сузылган дип әйттеләр. Сез моның белән килешәсезме, юкмы? Проза әсәрен сәхнә теленә күчерүнең авырлыгын һәркем аңлый дип уйлыйм мин. Билгеле, андый вакытта айрым кисәкләр дип әйтимме, яисә айрым мизансценалар рәвешендә авторның теләген әлеге сәхнә теленә күчерүчеләр табырга тырышканнар. Бу очракта авторлар Илтүзәр белән Илгиз Зәйниев һәм билгеле инде режиссер, аның әлеге романны күрүнең үз карашы бар, үз концепциясы бар. Шуңа күрә Фәрит Бишәнтәев әсәрне яңаша укый, уларны сәхнә теле аша укый. Әйткәнемчә, мин үзем дә спектакльне кабул иттем. Аның романын да яхшы хәтерлим, һәм менә спектакльне караганнан соң романны укыган хисләрем дә яңарды. Шул вакытта, беләсезме, сәхнә теле бит ул башка төр музыка, уен, хәрәкәт һәм башкалар белән бергә ул минем башка органнарыма да тәэсир итте. Һәм бу үзеннән үзе театрның үзенең әлеге мөхите мине башка дөньяга алып килде. Миңа калганда иң мөһим әйберләрнең берсе, менә Искәндәр Аязов сүзләрен дәвам итеп, әсәр бит роман һәм аның әлеге варианты, спектакль варианты, ул татар халкының фаҗигале тарихын күрсәтә. Ул тарихны күрсәтү аша авторлар һәм спектакль үзе бер яктан халкыбызның фаҗигале тарихын, ерак тарихын яшь буынга җиткерә, икенчедән бүгенгебезнең кадерен белдерүгә өйрәтә һәм әсәрне заманчалаштыра. Ягъни анда яңгыраган сүз нәкъ менә өстәмә кертелгән әлеге Газиз ага образы, авыл җүләре һәм аның аша авторлар әйтелгән төп фикерләрнең яңгыравы, нәрсә ул бәхет, аны кайда табырга була, туган җириңдәме, чит илдәме? Менә бу сорауларга җавап эзләү сәхнә яңгырау белән бергә ул сине һәм мине уйланырга этәрә. Сәхнә залдан чыкканда иманым камил, бөтен кеше спектакль турында уйланып чыкты. Үзенең белән килгән кеше белән бәхәсләште. Монда инсценировка турында сүз киткән икән, әсәрнең үзе турында да әйтеп узмыйча булмый. Менә бу романны беренче тапкыр укыган вакытта мин телнең җиңеллегенә шаккаттым. Җиңел, үткен, төртмәле, шуның кадәр менә урыны белән көлдерә торган сюжетлары да җитәрлек аран. Бигрәк тә менә бәйрәмнәрне тасвирлаган вакытта, муллаларның ничек итеп аштан ашка йөргәннәре, ул галәмәт кызыклы этнография баранда һәм ул менә тәмле тел шундый. Аннан соң ахырдан укып белдем, бу әсәр бит тәрҗемә ителгән. Рабит абый, без бу очракта Мәхмүд Галәүнең теле дип әйтә алабызмы татарча вариантын әлеге романның? Шуңа якын тел дип әйтә алабыз, чөнки Рәис Даутов белән Яхья Халитов бик нык эшләделәр. Мәхмүднең исән калган саф татарча язылган ике хикәясе бар, аларны мин дә укыдым. Шушы хикәя менә шушы зур спектакльгә, зур инсценировкага орлык булып ятты. Шушы тел буенча. Мин әйтмәс идем, спектакльнең теле бик матур. Романдагы шикелле ягъни. Менә шул кадәр җитди килделәр алар менә бу ике тәрҗемәче русчадан татарчага. Нинди фаҗига. Роман телен оныткан. Үз телен, ана телен оныткан, русча сөйләшә башлаган. Шуны хәзер яңадан кайтарырга кирәк. Бу бик авыр эш һәм бик мактауга лаек эш. Һәм Рәис Даутов тарафынан, Халитов тарафынан һәм менә бу сәхнәләштерүче ике җегет тарафыннан да, режиссер тарафыннан да бик зур эш, реанимация дип аталар. Тернәкләндерү, телне тернәкләндерү, алар сәхнәгә алып чыкканнар Мәхмүд Галәүнең телен дип мин кабул иттем шулай. Флора ханым, сезгә дә сүз бирик. Менә 3-нче, 4-нче эшләре турында сөйләшәсебез килә. Булганчык еллар ул иске татар авылы күренешләре, гореф-гадәтләре турында бәян итсә, ачлык еллары, мөхаҗирләрдә ул халык санын исәпкә алу, шул уңайдан чуалышлар, белгенлеккә төшкән татарларның бәхет эзләп Төркиягә күченеп китүләре. Ә менә каралама хәлендә бит 3-нче, 4-нче вариантларда, өлешләрдә алар сакланган, алар нәрсә турында? Менә бу гаҗәп кызыклы сорау. Чөнки бу
әсәрне укыганда да, спектакльне караганда да уйландырмый калмый. Махмуд Галәү каян шушы кадәр тарихи материалны җыеп бетергән. Монда әлбәттә Шиһаб Мәрҗәнинең роле зур. Әйтеп бетергәсез. Чөнки Шиһаб Мәрҗәнинең энесенең улы ул Махмуд Галәү. Мәрҗәни исемен йөрткән ул, алыштырырга мәҗбүр булган. Шиһаб Мәрҗәнигә бәйле булганга күрә генә Тукай белән дус булганнар, Тукай аңа Мәрҗән дип дәшкән. Һәм аңа Оренбургта танышкан Муса Җәлил дә бик зур игелек эшли. Аның романнарына, русча романнарына рецензия яза Муса Җәлил. Бик уңай рецензиялар җыелган. Анда архив материалларында Махмуд Галәүнең язмышы бөтен фаҗигасы белән дә һәм бәхетле яклары белән дә аерылып тора. Һәм менә әсәрне караган нинди тәэсир кыла. Тарихи роман вакыйгаларга нигезләнә. Таяну нокталары әсәрнең тарихында әлбәттә әсәр исеме белән дә бәйле ул. Ил тыныч чакта, ил өреккәндә дип исем кушкан була ул беренче китапларына. Ачлык елы ил өреккәндә. Халык санын алу. Мондагы фаҗигалар гаҗәп. Мин шуны сәхнәдә ничек күрсәтеп булыр икән дип уйланып кирдем, карадым. Һәм менә нинди нәтиҗәгә киленгән. Махмуд Галәүнең бит тарихи әсәре тарих турында гына түгел. Ул бит кеше турында, кешенең җаны турында. Игътибар итик. Без әлбәттә заманы үзгәрде, балалар башка, без башка дибез. Кеше шулук. Onun hisleri şuluk, nefret şuluk, ukunu şuluk, gazaplanu şuluk, sebepleri türlü, neticeleri türlü, elbette. Ama bunlar sahnede saklanıp kalgan. Hem ikincisi, tüp euro kim? Sofa eserini okuyanda o eseri geroyağına tügül, lirik geroy kibik Mahmud Галәүнең özü de, onun keçirişleri de, sahnede mene aktörlarının şuşu kişi keçirişlerini oynay oluları min rejissörünün tüp kazanışı deyip sanayım. Hem halk obrazı var. Nek 51 kişiden tıra, eyme? Katnaşuşular isimlege halk obrazı var eserde. Her personaj bir kaderli, ulanı dürtüklep jiyip bargan. Mullalarga qaraşı, ol her bir şəxsке юмор, satiri bilen qarauı. Mahmud Галәүнең jurnallarından келе asırında tub jurnalı çıkargan şokti revolüsyon karakterde. Mene olar 5-nji yıl revolüsiyaсын Тукай белән bir şurda keçireler. Onlar bir yılgılar zamandaşlar. Demek bunda tüp eserden gene түгел, Mahmud Галәүнең башка мәкаләләреннән алынган өлешләр дә бар. Мен Фәрит Бекҗантаевның күп материалны җыйганлыгын аңлап карадым. Сәхнәдә ул вакыйга булып яңгырап бетмәгән, әлбәттә. Сүз булып та яңгырап бетмәгән. Менә уйнауларыннан шуларны аңлап тыйып карадым мен. Менә Фәрит Бекҗантаев дидегез, ул шулай хатын образына да бик каты игътибар бирә. Көчле рухлы хатын кыз буларак күренә безгә төп героиня. Ни өчен булганчык елларда хатын кыз алгы сафларда, Рабит абый? Матриархат. Алга чыга хатын кыз. Әлбәттә, ана бит ушакның җылысы, бала тәрбияләүче, ир тәрбияләүче. Милләтнең тоткасы хатын кызда. Төп тоткасы. Ирләр яуда, ауда, бала тәрбияләргә вакытлары юк. Хатын кыз... Монда бит бала тәрбияләү турында сүз бармый, монда ирнең вазифалары турында сүз бара. Ул заманча яңгырый, әлбәттә, заманча яңгырый.
Бу уңайлар Луизаға бер шундый инде. гомумән менә әлеге әсәргә һәм шул ук вакытта хәзер инде спектакльгә нисбәтле дә мин бу мәсьәләгә игътибар иттем. Әсәрне бәяләгәндә бер кызыклы сорау туа. Ул татар җәмгыятен нәрсә берләштерә? Татар җәмгыятен ди Мәхмүд Галәү әйтә, гаилә берләштерә ди. Һәм ныклы гаилә икән, гаиләнең нигезендә хатын кызның урыны, роле күтәреп куелган булса, бу гаилә ныклы. Карагыз сез, менә Юсуф карт, аның 6 кызы да кияүгә чыкмаган. Чөнки бу гаиләдә Юсуф карт идарә итә гаилә белән. Хатыны икенче планда. Шуның кебек инде Саҗидәнең алгы планга чыгуы, карагыз, һәм шуңа күрә әлеге гаилә ныклы, алай гына түгел ул үзләренең баласы булмагач, ул аны икенче кызга, Хатирәгә өйләндереп, гаиләне ныгыту, көчәйтү һәм нәселне дәвам итү юлын таба. Бу хатын кызга мәдхия. Бу татар әдәбиятында кызыклы үзенчәлекле күренеш, һәм аны шулай яңгыравына мин сөендем. Бүгенге тапшыруның юласы буенча Өлфәт абый сүзләреннән соң рекламага бүленеп алабыз җәмәгать. Елның төп вакыйгасы булган спектакль турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Ул булган чык еллар, мөхаҗирләр. Тагын бик матур күренеш спектакльдә ул биюләр. Мин шәхсән дәваним белән бардым. Әлеге спектакльне карарга һәм ул спектакль турында фикер алышканда биюләр булдымыни дигән менә шулай аптырап калдым. Мин аңа сорау биргәч, шуннан да аны бию дип тә әйтмәссең, хәрәкәтләр дип тә әйтмәссең, ул драматургияның дәвамы кебек тоела. Менә син нинди ирек бәя бирер идең, Рәдиф? Нәрсә шатландыра инде, Фәрит абый күптән инде яшьләр белән эшләйме? Чөнки бу бит спектакль Сүнгән йолдызлар белән ничектер бер рәттән бара. Мин аны гомумән Сүнгән йолдызлар аннан соң дәвам булып дип кабул итәм, чөнки дәвамы юк бит аның. Кызганыч. Һәм менә монда ул Ксения Шипова белән эшли инде. Ксения Шипова шундый музыкаль гаиләдән. Лена Шипова фонда. Берничә Шипова бар анда. Әтиләре дә бар бит аларның. Музыкаль шундый гаилә, мәсәлән, әтиләрен Зульфия Камалова белән уйный ул. Һәм мин аны чынлап та Бикчентаевка музыка язам, чынлап бит әле әлегә консерватория битергән кызлар, һәм күренә ничек гаҗәеп ул шундый музыка язды. Һәм Нурбәкнең дә монда катнашуы, мин аңлавымча, мәсәлән, яшь артистка бик җиңелчә булай бер бирде, чөнки алар аңлыйлар, бу бию түгел, бу күбрәк хәрәкәт. Нурбәкнең күптән идеясы бар инде, син баш белән генә түгел, син аяк белән эшләргә тиеш, чөнки син җирдә торасың да бик шундый җир символикасы бик каты. Анда Нурбәкнең кулы сизелә дөрестән. Шуңа җирдә төпләнеп торырга кирәк дип, шундый биюләр алар чиктер сәер күренеш дип тоелмый, син аңлыйсың логикасы, мантыгы инде. Без моны заманча татар биюенең менә шулай сәхнәгә чыгып, киләчәктә безнең менә татар бию шундый булачак дигән. Ниһаять мин мәсәлән ничек күрә башладым, күбрәк сөйләүләр бар иде, безгә кирәк татар бию яңадыр дип. Монда мин күрәм, менә ничектер уйланып булады. Читкә китмичә, кайдан да көнчыгышка, көнбатышка, безнеңчә татарча инде татар кешеләр бийләр, менә булай бии алалар дим. Димәк, безнең юнәлеш шул яккарак, менә заманча бию дигән вакытта. Теле булырга тиеш, бу бер юнәлеше булырга тиеш. Бу очракта инде безнең татарча бию дип Кырт кистербәй кыендыр бәлки. Дигән вакытта чынлап та Рәдиф яңагына үзе дә әйтте ул, туры мәгънәсендә бию дә түгел алар. Мин әлеге сәхнәдәге менә ким Нурбәк Батулланың эшхәмәлен беләсен нәрсәдә күрдем. Игътибар итегез, спектакль бит ул хәрәкәт булырга тиеш. Менә әлеге хәрәкәт сүлпәнләнгән урында һәм автор бер вакыйгадан икенчесенә күчкән вакытта менә шушы хәрәкәтләрдән файдалана. Дөресрәге Фәрит Бикчентаев ярдәме белән Нурбәк Батулла эшләгән дип аңлыйм. Әсәрнең сюжеты буларак кулланыла хәрәкәт. Әсәрнең сюжеты кебек. Һәм менә мине спектакльнең ничек тамамлануы бик борчыды. Без бик кыска гына очрашканда Фәрит әфәнде белән сөйләшеп тә алдык. Мин әйтәм, әгәр дә Мәхмүд Галәү 4 романында язып бетергән булса, язмыш рөхсәт итеп, мөмкинлек биреп, калган әсәрләр нинди булыр иде? Октябрь революциясына килеп җиткән булыр иде. Әмма бит язылган кадәре тәмамланмаган әсәр дип тарихка кирип калган роман бит бу. Ничектер нукта куелырга тиеш бит.
әсәрнең логикасын тамамлап бетерергә тиеш бит. Менә Фәрит әфәнденең режиссер буларак батырлыгы курыкмыйча, логиканы дәвам итеп, тарихтан курыкмыйча. Менә гел Мөдәррис Әгъләмнең сүзләре үз халкыңның киләчәген, үткәнен, бүгенгесен кайгысының, шатлыгының зурлыгын күрер өчен еракка китеп кара. Нәкъ шушы эшне башкарган ул. Еракка китеп, бүгенге көн кешесе булып, сәхнәгә менгән әсәр бу. Әлбәттә, Фәрит абыйның әйткән сүзләре 20 ел әзерләндем әлеге спектакльне сәхнәгә чыгару өчен. Аннан соң талпынышларда бит әле берәү генә булмый, берничә тапкыр аны фильм буларак та чыгару идеясе була заманында. Ни өчен шул кадәр озак киленде икән? Бу дөрестән дә шул өлгереп җитүен көттем икән режиссер үзенең. Мин шулай дип уйлыйм. Үзенә ышанып, мин менә хәзер вакыты килеп җитте. Үзе әзер, без әзер, шундый вакыйгалар безне нитеп алды, аулап алды дип әйтимме. Инсценировкага килгәндә, әйтеп бетерим инде алайсаң, 2 инсценировка бар иде, Илгиз Зәйниев язылган, ул булганчык елларны язып чыкты. Һәм Илтүзәр Мөхәммәтгалиев инсценировкасы бар иде. Ул аны 2004-2005 елларда менә конкурс игълан ителгән, яңа татар пьесасы инсценировкаларга. Шул вакытта язылган текст иде ул, һәм аннары 3нче өлешенә инде Илтүзәр абый тагын анда кушып, ниндидер яңа сценалар. Но режиссерның сүзенә кабат игътибар итик. Татарның кем икән беләсегез килсә, Мәхмүд Галәүнең әсәрләрен укыгыз дип әйтәм. Әгәр дә мин бу әсәрне тәкъдим итәм икән, мин әйтәм, әгәр дә татар турында беләсегез килсә, менә бу романны укып чыгыгыз. Татар ничек яшәгән, татар кем ул, ниндирәк, нинди аның менталитеты, менә анда бөтенесе күрсәтелгән. Игътибар итсәгез, без соңгы елларда бигрәк тә театр өлкәсендә үткәнгә бик күп мөрәҗәгать итәбез. Бу начар дип әйтмим, ләкин бу шундый күзәтү. Тинчурин театрында шул ук Мөдәррис Әгъләмнең шигъриятенә нигезләнгән спектакльләр чыкты, әйме? Тамашалар дөнья күрде. Шул ук Камал театрында Гаязиз Хакыйның әсәрләренә нигезләнеп һәм инде бүгенге көнгә актуальләштереп куелды спектакльләр. Рабит абый, тагын кайсы мирасыбызга мөрәҗәгать итәргә кирәк? Менә татарның кем икәнлеген белү өчен тагын нинди әсәрләребез, нинди авторларыбыз күләгәдә калып бара икән бүгенге көндә? Сез кемнәрне аерып әйтер идегез, мәсәлән? Шәриф Камал әсәрләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аның хикәяләренә, аның романнарына, анда да татар фаҗигасы, анда татар язмышы. Язмыш күтәрелгән әсәрләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Чөнки бу әсәрләрдә, проза әсәрләрендә инде тәҗрибә бар. Алга таба дәвам итәргә кирәк. Исхакыйның пьесаларына түгел, романнарына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Анда бик зур материал. Өлфәт абый, тәкъдимнәр дә бар дип матур гына әйтеп куйган идегез. Мөмкин булса кыскача гына әйтеп узсагыз иде. Иң беренче менә чынлап та вакытыбыз бармы? Без бүген сүз алып бармадык. Билгеле әлеге спектакльне тудыруда бик күп кеше катнаша. Һәм һичшиксез менә артистларыбызның уенын тамашачы кабул иткән икән. Аларга да һичшиксез рәхмәт сүз әйтелергә тиештер. Инде спектакльгә килгәндә, менә без үзара сөйләшкәндә дә яңгыраган фикер, берсе аның минем үземә шулай тоелды ки, беренче өлеше озынрак булды. Biraz ялыктырды кебек тоела. Һәм мин уйлыйм, барыбер 4 сәгатькә якын спектакль тамашачы өчен авыррак, бирәктә яшьләр өчен беренче өлешен кире инде хәзер әйләнү каты мөмкинлеге бар микән? Мин тагы да кысырыклау яисә бераз киметү ягында. Бу бер тәкъдимем. Икенчесе, гәрчә анда мөмкинлекләр бар кебек тоела. Икенчесе менә яңгыраган фикер, беләсезме, әсәрне тамамлануы менә Флорапада Рәдифкә игътибар иттеләр. Игътибар итегез, романда Сафа 3 ел буе тилмереп йөргәннән соң туган ягына кайта һәм аны капкасыннан кергәннән соң Хатирә икенче хатыны каршы ала. Бердән әлеге күренешне сәхнәгә кертеп булмый микән дип уйладым мин. Ягъни аны хатыны, икенче хатыны өйдә инде яшь бала белән көтеп торган аларны күрешүе. Тагын берсе Хатирә нигәдер
Оны күтіп тұрған халетте берілмеді, ол қопшық көтерген халетте көрінді. Қопшық көтеру меңа қолғанда ол мұхажирлік символы көп қабыл етті минаны. Ол бетінде тұрмышын үстіреген шыл ғөмір бойы ол қайтқаншы бір яқтан қарағанда. Алайды бұңларға да мүмкін. Лекен бет қопшық көтеріп кеттілер. Қамшылық қопшық білен ол яңадан сәхнеге шықты ол. Мұхажирлікке жиынған қопшығы білен. Менің қалғанда мына бұл орнына иқтибар етіп, иту керек түгіл мекен деген тәқдимлерім бар. Бұл қырын аңлап өтірмәдік деп айтыңыз. Кімгәдір 4 сағат күбік тыйылған, рәдифке әлі 4 сағат жетмәген. Тапшыру спектакль ақырында һәр бір кіші үзіне мына шундай сувенир алып кете алды. Мұның ішінде жир деп біләбіз. Һәм спектакльнің асылы да шунда түгелме икән, бар мекен дөньяда кіші яшәүче бәхетле жир. Искәндәр әфәнде, бұл сұрау сезгә булыр. Фәлсәфи сұрау. Сіз шундай сұрауларды яратасыз? Мен әлі қай кіріп кетмек шейім, сіз мені ұшы туған жерге тағын неттігіз, әйме түшірдігіз яңада. Білесіз ме? Нәтиже ясап, мен мұнда туған жер турында айтмайсың, мен мына шушы спектакльдасың қалған тәсірлерге кері қайтыр едім. Менімше Фәрид Бекчәнтәев үшін ең ауыры болғандыр материалның көплігі. Һәм менә мен май айында қараған ең бірінші, екінші үлішлерін. Қазір қарадым бірінші, екінші үлішлерін. Шағыштырып қарадым, шақты қысқартылған. Шуға көре мен мәселен көрер едім бұл спектакль хәтта сериал формасында. Ике пәрдә, мәселен, болғаншық еллар, ике пәрдә мұхажирлер, ләкин айырым. Кіші келері менімше. Кіші келері. Менә бу бит безнең өчен яңа күренеш хәзерге заманда. 3 сәгатьтә 40 минутлык спектакльне кеше хәзер безнең күнекмәгән хәзерге тормыш ритмында кеше күбрәк кыска спектакльләр карарга тели, ярата. Менә монда барыбер кабул итте халык һәм ахырына кадәр бик матур тыңлап, гаҗәпләнеп карап утырдылар, әйме? Менә миңа тагын нәрсәләр күңелемә килә хәзер, хәтеремә килә. Өченче өлеш дөресен әйткәндә бераз теге ничектер ашык пошыграк эшләнгән шикелле тоелды миңа. Ничектер миңа нәрсәдер җитмәде анда. Финал мине бераз сәерсендерде башта, ләкин аннан соң мин аны уйландым. Ул бит ничектер төгәл финал түгел. Шыга Газизҗан әйтә, сез ахмаклар дип, әйме, шуның белән тәмамлана спектакль, әйме. Ул бит финал ничектер кешене нәрсәгәдер тагын да ниндер яңа ясылыкка күтәрергә тиеш шикелле фикер ягыннан, әйме. Шуңа күрә финалны бәлки аннан соң уйладым, бәлки шулай дөрес эшләнгәндер, теге төгәл булмаган финал, ул безнең хәзерге көннең төгәлсезлеген күрсәтә, шагылдыра дип санап була, әйме. Бәлки менә безнең татар халкы хәзер шулай аптыраган хәлдә дип әйтеп була бит инде, әйме. Безнең халык кына түгел инде. Безнең халык кына түгел инде, гомумән татар бигрәк тә. Без аптыраган хәлдә, бу да финалда шундыра, аптырашта калдыра шикеллерәк, әйме. Менә шулай итеп, менә әлбәттә бераз теге Саҗидәнең вафат булуы бер сүз белән генә әйтелә дә, шуның белән бетте китте. Ничектер спектакльдә күрсәтелмәгән аның менә төгәл иттереп, ачыграк иттереп. Мин аңлыйм барсында бөтен нәрсәне сыйдырып, бөтен нәрсәне кертеп битереп булмый спектакльгә, ләкин барыбер кайбер нәрсәләрне игътибар итәргә кирәк булган иде мәсәлән, ләкин гомумән алганда мин менә шушы спектакльне ниндидер бер музыкаль әсәр шикелле кабул итеп, оркестр, беләсезме, режиссура шул хәтле теге кызык, символик яктан теге бик төгәл кызык детальләр бик күпәйме. Спектакльдә һәр бер артист үзенең урынын белә. Беләсезме, менә анда бит ничә кеше, бөтенесе һәр берсе бөтен деталь күрсәтелгән, әйме, гаҗәпләнеп карап утырасың. Кемдер берсенә карый, кемдер икенчесенә карый, ләкин алар оркестр шикелле уйнар. Дирижер, режиссер. Искәндәр абый, без бик теләсәк тә тапшыруыбызны 4 сәгатькә суза алмыйбыз, гафу итәрсез. Менә Искәндәр әҗәскән фикер ихтибар тигезсез. Әгәр дә Саҗидә үлеме күрсәтелгән булса, һәм шул мизгелдә ул Сафага туган якка кайт, Хатирә янына кайт дигән сүзне әйтсә, Сафаның ни өчен кайткан дигән сорауга да җавап табылыр иде. Тагын бер тапкыр җыелышып сөйләшмичә булмый. Нигә кайтты ул? Менә ансы яхшы сорау. Әлбәттә инде безнең фикергә генә таянып калмасыннар иде тамашачылар. Татар халкының дөрестән дә бик әһәмиятле булган, тулы бер чорларын тасвирлаган әсәр буенча куелган һәм инде татар театрының бер төрле чорына йомгак ясый торган һәм инде менә шул үсеш баскычын күрсәтә торган әлеге спектакльне барып күрергә һәм әлбәттә инде әсәрне укып чыгарга, тагын бер кат укып чыгарга сәбәп булсын иде бүгенге тапшыруыбыз.
Спектакль буенча геройлар бәхетнең нәрсә икәнен ачыкларга тырыштылар. Әмма безгә кадәр дә бездән соң да әлеге сорау ачык кала кебек. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.